Кыта көңіл 25 апрельдегі 25 апрельда боласы концертны Ленин мәдениет сарайында Булгар радиосы концерты. Қойнар хитлар концерты. Яшикле 6+. Радис Ғаббасов қонақта болам деп уағда етті. Алла берса. Жарлым. Көңіл турымнан өк жарларны бүләк етем тамашашыларға дейді. İlk tamaşaçılarga бүләк итү әле ул 25 апрельдә генә. Шуңа күрә без Рәнис синнән сорыйбыз хәзер җырларга. Рәхмәт, бик зур бер дәртле җыр бүләк итәсе килә, дуслар. Туган көн все-таки. Шуңа күрә җырлап карыйк әле, яткәрен. Күптән инде, күптән очрашкан юк, хәтерлим сез бергә чакларны. Күңелләрдә йөргән татлы сагыш, шул чакларны моңлы яткәре. Күңелләрдә йөргән татлы сагыш, шул чакларны моңлы яткәре. Афәрин. Хәзер безнең радио тыңлаучыларыбыз кул чабып, афәрин Рәнис дип куйгандыр. Беренче җырыңның нинди икәнен әйттең, яңа җыр. Икенче җырыңны нинди әзерләп куйдың, Рәнис? Менә ул җырны инде бер еллап бар микән аңа Сандугач җыры дигән гүзәлия көенә язылган, бик матур җыр, шулай ук дәртле җыр. Һәм инде менә икенчесе әлбәттә яңа җыр булачак. Лирик җыр. Менә ул концертка җырларны сайлаганда махсус сайлап аласызмы? Әллә инде, менә монысы да ярый, ярар монысы яңарак әле дисезме? Ничек җырларга ярамый? Әлбәттә бит инде анда җырчылар да күп булачак бит инде. Шуңа күрә ничектер аерылып торырга кирәк бит инде. Шуңа күрә ничектер менә диапазонлы җыр сайлыйм инде мин, тырышам сайларга, һәм инде шул вакытта да дәртле җыр сайларга тырышам. Әлбәттә монитор итеп аласыңмыни, кемнәр катнаша, так. Монсыннан әйбәтрәк җырларга кирәк. Монсыннан булай да әйбәтрәк җырлыйм инде. Дөрес әйткәндә алай караган юк. Мин теге ничә ишек сайлыйм. Бер сайтам бит, бераз дәртле җыр булырга тиеш дип уйлыйм инде үземнән. Икенчесе диапазонлы җыр дип уйлыйм инде, лирика. Шуңа күрә икесендә ике яктан да күрсәтәсем килә үземне. Якыннарың белән киңәшләшәсеңме? Менә концертта, менә шушы җырны җырлыйм, менә шушы костюмны киямме, тагын ничегрәк дип. Гөлия, нәрсәләр киңәш итә үзеңә? Хәләҗифетем белән күбрәк инде кием буенча инде бик киңәшләшәбез. Менә Аллага шөкер, һәм менә яңа образ булачак минем. Аның турында әйтәсем килгән. Менә инде бүген сездән соң барачакмын костюм карарга. Примеркага Рөстәмгә кичәйткән идем. Менә инде Алла берсә, шулай ук инде шаккатырга тырышам. Демәк классика булмый. Костюм пиджак түгел. Юк инде, ул шуны яркий Каттырырлык булыр микән? Юк инде, ничек яркий костюм. Яркий костюм шундый теге менә. Бизәкле дип әйтик. Галстук урынына бабочка. Көлдермәле инде. Юк инде, әлбәттә миңа ул образ күптән ул образны киясем килгән дигәндәй, менә Аллага шөкер күрәсез алар без концертта. Интрига уятты.